Ул киткәчтен генә, ул киткәчтен хата эшләвеңне белдең син. Йорт дөньяңның, бөтен булмышыңның буп-буш икәнлеген тойдың син. Тормышыңа гөлле ям куаныч килә иделәсә тик аннан. Үз-үзеңне бүген каһәрлисең, йөрәгеңне ялкын ут алган. Уй хисләрне нәк уртага салып аңлашырга була иде бит. Ул нигәдер гафу итми китте. Башын күккә горур шөйде ник? Хәтерлисең бүген Балтиканың гәрәбәле җылы ярларын. Алар сезне бергә кавыштырды. Ике ялгыз ярны парлады. Гомер бакый бергә булыйк диеп, ярсып типте ул чак йөрәкләр. Уртак иде уйлар һәм шатлыклар, кушылдылар бергә теләкләр. Ә бүген син тирән сагыштасың, ялгызлыгың аңа табына. Тик өметең үзмә, ярты килеш ул да калмас, килер яныңа.